Hayırlı gün, Dünya Studiyası hazırlayan tarafını karşı hürmetli milletveşlerimiz. Bütün dünya Tatar Yaşları Forumun karşılap degan sahifani devam edip, biz qabat bugün Tuvarak üstelge jıyıldık. Mana bizning birinchi Tuvarak üsteldagi sınaq bugün de üstelimizde Kongres xizmatkorlari Zülfiye, Gülşat, Bulat, hem de bizge yardımga kelgan Tuvarak üstelini iştirga Xitoydan kelgan milletveşimiz Rifqat, hem bizge bugün qo'shila student qizimiz birinchi kursini tamomlagan Liliya. Шулай итеп Тугарак үстәлне башлап җибәрик. Безнең бүгенге темабыз туган тел, татар теле. Аның бүгенге көндә кулланышы, мәктәптә укыту, югары белем алганда аның ничек итеп кулланыла, ярдәм итәме татар теле безгә, нәрсә өчен кирәк безгә татар теле. Менә без шул турыда сөйләшербез. Һәм мин бүгенге сөйләшүне шуннан башладым, китәсем килә. Бөтен Россия авыл эшмәкәрләре җыенында Рифкат син чыгыш ясаганнан соң Татарстан президенты әйтте: "Карале, безгә министрларны татарча әйбәт белсеннәр өчен Кытайга җибәреп кайтарырга кирәк икән" диде. Бу фикер белән килешәсеңме син? Менә синең татар телең бик матур, бик шома. Рәхмәт, әлбәттә ул Татар президентның шундый юмор белән әйтелгән бик кинаялы сүзе. Һәм икенче яктан әлбәттә ул күңелгә ятышы да. Мин аннан бик үземдә хисләндем, дулкынландым. Әлбәттә, менә хәзерге көндә Татарстанда менә ул рәсми чаралардамы, җыелышлардамы, телевизордамы карап күзәтеп барсаң, әлбәттә инде чын саф татар телендә чыгыш ясаучы җитәкчеләребез бик әз. Юк дәрәҗәсендә. Һәм анда теге татарча бармы дип кенә исәнләшә дә, соңында рәхмәт дигән сүзне генә әйтә. Ул әлбәттә бик матур күренеш түгел. Шул ук вакытта ул начар тәэсир бирә Татарстанда һәм Татарстаннан читтә яшәүче татарларга. Чөнки алар күпме әйтергә яраталар Татарстанда ике телдә, ике дәүләт теле, рус телендә, татар телендә бер тигез дәрәҗәдә булырга тиеш дип, ләкин гамәлдә ул кулланышта юк. Аны инде барыбыз да беләбез. Ничә матурлатып ул сүздән качырсаң да үзеңне, барыбер ул күзгә күренә. Әлбәттә. Менә алар үрнәк булып башласалар иде. Минем шундый теләгем бар. Һәр өлкәдәге җитәкчеләргә менә алар үрнәк буларак ике теллелек икәнен раслап, үз эшләрендә, үз чыгышларында куллансалар, күрсәтсәләр, ул халыкка да үрнәк булачак һәм аннан соң татар теленең кирәклеген тоячак халык һәм өйрәнергә омтылыш була. Ул татарларда һәм башка татар булмаган милләтләрдә дип уйлыйм. Менә ничек итеп татар телен саклап калырга? Нишләргә кирәк аның өчен дип уйлыйсыз? Менә хәзер мин аңлавымча инде ул әйтәсе килә, чит илдә күбрәк тартым бар әйтәсе килә инде. Чит төбәкләрдә чит телләр бар дип. Һәм ләкин бардыр ул, анда алар милливлеккә күбрәк тартыла. Бездә гомумән тел ул кулланылышта, сөйләмдә кулланылыш тапкан очракта гына яшәргә сәбәпле. Шуңа күрә минемчә чит илдә алар бик татарча бик, аларда бар тартым, милливлеккә тартым бар, әмма ләкин Татарстанда без күбрәк татарча сөйләшәбез. Шуңа күрә нәкъ менә сөйләмдә кулланылыш табарга тиеш. Без менә яшьләр аралашырга тиеш, гадәти тормышта да татарча. Шундый очракта гына татар теле үсәчәк. Мин акылсанай монда өстәр идем. Менә хәзерге заман ул капитализм чоры дип карарга кирәк һәм чынлап та ул капитал эшләү заманы. Капитал эшләүнең төп телләре инглиз теле һәм урыс теле. Чөнки татар телендә инде үз бизнесын алып бара торган кеше бик сирәк һәм ул телнең анда кирәклеге юк. Шуңа күрә менә татар телен шундый бизнес өлкәсенә ничек кертеп җибәрергә кирәк, анда тел кулланылышта булсын өчен. Нишләп кирәклеге юк? Мәсәлән, татар халкы Россиядә сон ягыннан икенче урындадыр. Менә Димәк, күбебез ана телен белмибез дигән сүз. Күбез ана телен белмибез һәм аның кирәклеген тоймыйбыз. Гомумән мәгариф өлкәсендә генә, ниндидер менә мәктәп кысаларында гына телне үстереп булмый. Нишләргә? Менә ниндидер чаралар табырга кирәк. Стимул күрәлергә кирәк. Читкә минемчә читкә чыгарга кирәк, татар телен ничек читкә үткәрергә кирәк. Татарча бизнес конкурслар, бизнес конференциялар барысында татар телендә үткәреп башласа, авыллардан килеп, менә монда эшмәкәрләр үзләренең менә безнең татар телендә бара икән бизнес, менә шундый менә акыл фабрикасы только бизнеска кагылышлы һәм бизнес турында сөйләп кирәк булыр иде. Минемчә шулай бик булыр иде. Бизнес белән генә телне үстереп буламы? Алар менә дәүләт тарафыннан безнең ике телне белгән хезмәткәрләргә аларга менә акча арттыру мәсьәләсе буенча шулай сүзләр күтәрелде, стимул бар иде, ләкин ул
гамәлгә кереп бетмәде, мин ялгышмасам шулай дип беләм. Мисал өчен ике телендә белгән кешеләргә ул акча өстәлми, әле дә. Һәм шул стимулны дәүләт үз контролендә тотса иде, чынлап та, чөнки әгәр менә ул акча түләнергә башласа, инде мәктәпкә бирәтергән ата-аналар да үзенең балаларын әйтерләр иде, менә улым, син татар телен өйрән, ул сиңа киләчәктә кирәк булачак, сиңа акча өстәләчәк ул эшләгән өчен дип. Ondan milli kadrlar üstüne gerektiğinde. Bunu işte iki yaktan da tора деп ойлаймын, тек айтар mesela ағашчылық келмейді. Менә ул халыкка, мәсәлән, аны Татарстанда әгәр дә законда ул бар икән, язылган икән, ике теллелек, ике дәүләтлелек, һәр эш урынында эшләүче кеше ике телдә белергә тиеш. Ул ике телдә белмәй икән, аны эшкә алмаска дигән шундыйрак, ул законда катырак итеп куйырга кирәк дәүләт. Ничектер менә Татарстанда яши икән, Башка милләт кешесе дә, башка милләт кешесе дә, дәүләт теле булгач, ул ага теле татар телен белергә тиеш. Чит илләрдәге сымак, мәсәлән, Прибалтика илләрендәге сымак, Төркиядәге сымак. Һәм менә ул бер зур процесс бит инде. Монда дәүләт дип әйтәбез һәм бүгенге көндә дәүләтнең дә өлеше зур һәм аны инде хөкүмәтебез аңлый. Мисал өчен 2030 елга кадәр төзелде бит безнең милли мәгарифне үстерү концепциясе, проект әзерләнде. Менә ул да аның нигезендә шушы милли мәгарифнең бүгенге көндәге торышын анализлау ята, бәлки ул да яхшы нәтиҗә бирер дип көтәбез инде. Менә югары уку йортында укыйсың, Лилия, бит. Беренче курсын тәмамладың. Менә татар теле кулланылышта бармы сезнең арада? Ничек дип әйтим икән бу сорауга җавапны? Безнең арада куллансалар авылдан килгән яшьләр. Авылдан килгән яшьләр, ләкин авылдан килгән яшен татар яшьләр алар күбесенчә инде безнең татар филологиясендә укый, педобразованиедә. Безгә мәсәлән журналистика факультетына килүчеләр бик әз һәм урыннар да шикле, без үзебезнең төркемебездә 10 кеше. Синеке татар теле факультетында, журналистика факультеты, әйе. Әйе, 10 кеше үзебез арасында мәсәлән кемнәр ул авылдан килгән яшьләр татарча сөйләшә күбесенчә. Менә шу 10 кеше генә инде кайнашасыз, әйе. 10 кеше кайнашып йөрибез университетта. Менә әйтәбез бит, менә безнең ике дәүләт теле инде. Менә чынлап та 100гә якын ничә мәктәп бар икән, гимназиялар, ничә гимназиялар, татар мәктәпләре бар икән, 100лек бар булган. Алар күп. Менә нишләп, менә мәсәлән математика дәресен нишләп аны русча гына укыталар? Бәлки менә андый предметларында татарча кертергәдер. Юк, менә бар андый мәктәпләрдә менә безнең дәүләт имтиханнары куноша булый, шушы миңа калса. Алар шулай. Менә безнең теләк менә шу бердәм дәүләт имтиханнары татар телендә биреп булсын иде. Баланы инде телдә белем ала. Имтиханын да шул телдә бирә алсын иде. Без менә элегрәк бит инде шулай биреләдер, бердәм дәүләт имтиханнары системасы кергәнче, имтиханнар нинди телдә бала укый, шул телдә бирелә торган иде. Менә безнең бөтен теләк менә шушындый. Шуннан да шулай аннан татар телен саклауның төп нигезе авылда, аны инде беләбез. Авыл баласы эшли, мәктәп бетергәндә татарча укыган фәннәрен русча имтихан бирә. Аннан инде шәһәргә укырга килә һәм ул белә бөтен фән русча буласын. Шуңа күрә менә татарлык ничек югала. Әгәр имтиханнарны татар телендә бирү мөмкинлеге булса, ул кыюлык белән китер иде һәм татар телен үстерергә бер алым булыр иде чынында. Мәсәлән, безнең авылда Чипчиста татар авылы, Гомергә татар авылы булган. Безнең Этна районында шулай ук 99% татарлар яши. Ләкин менә балалар бакчасына йөргән балаларның теле район үзәгендәге балалар бакчасына хәзер русчага күчә бара. Бала бит ул синдерә, мультфильм карый, ул русча мультфильм карый. Һәм тизрәк русча сүзләрне куллана башлый. Менә шул балаларны ничек итеп татар мөхитендә саклап калдырырга, бу инде авылдагы балалар турында сүз барамы да хәзер. Әкренләп алар да рус теленә күчә баралар. Шул халык контрол милли аңны үстерү, милли мөхит буларак шул гаилә инде. Әтиәләренә әйтә бит, чит илдәге татарлар, анда бит дәүләттә кушмый, таләп итмәй өйрәнергә татарчаны кирәк тә түгел. Мәктәптә дә укымыйлар. Менә бары гаиләдән белә инде. Шул Урта Азиядә, Финляндиядә яшәгән татарлар, Кытайда яшәгән татарлар. Алар бит беләләр. Казан Татарстан кешеләре бик әдәби телдә сөйләшә белмәсә дә, алар менә бөтенсен аңлый һәм җавап бирә сөйләшә алар. Үзләренең диалектларын кулланып, Күп кенә Казан яшьләреннән алар алдарак. Телне, юлларны белү буенча чагыштырып карасаң, андый конкурслар була карса да, әлбәттә чит илдә килгәннәр җиңүчеләр чыгарга дип уйлыйм.
Нигә дигәндә ул гаиләдән тора. Менә халык, мәсәлән, гаиләдә әти яни шул каты режимда тота икән баласын, дингә карата, туган телгә карата, ул мөхит гаиләдә булачак, гаиләдә булгач туганнарында була, күршедә була, үзеннән-үзе татар мөхите килә. Һәм ул вакытта син дәүләттән дә сорый аласың. Менә безгә кирәк иде нишләп, менә мин монда киләм, ниндидер баны камыш урында нишләп монда татарча гына бирсеннәр. 90-нчы еллар башындагы милли хәрәкәт шикелле, халык бердән була икән, халык милли татар мөхите була икән, ул дәүләттән дә сорый ала һәм дәүләт тә аны эшләргә мәҗбүр була. Менә безнең бөтен теләгебез шул татар теле сакланып калсын иде. Менә киләчәктә Татарстан язучылар берлегенең съезды булды һәм белгәнебезчә бары 29 язучы. Шулай бит була. Син язучылар союзы берлеге әгъзасы буларак ничек әйтәсең? Менә 29 язучы бар, безнең бары тик татар язучылар союзы берлегендә, язучылар берлегендә. İdare составында. İдара составында. Ә менә шулай бер борчы мине мәктәпләрдә татар теле укыту кимелсә, бала татарча сөйләшмәсә, ул бит инде формалаша яшь арткан саен аның бит инде телгә байлыгы сайга бара. Һәм татарча язган әйберләрне, әсәрләрне укучы кеше калмаячак. Чынлап та менә ул съезд вакытында да ул мәсьәлә күтәрелде. Анда шулай Фәүзия бәйрәмендә күтәреп чыкты. Без тәрҗемә телгә калмыйбыз, монда тәрҗемә әдәбиятка дип, без тәрҗемәчеләр үстерергә телибез ди. Татар әдәбиятын русчага аны укысыннар дип. Ә бер уйласаң, чынлап та безнең күп миллионлык татар халкына неужели ничәдер 3000 тираж белән чыга торган китапны укучы табып булмый инде. Бу бик тә теге үкенечле шундый вакыт ниләр инде. Аннары менә татар яшьләре форумы буенча да әйтәсем киләләр берничә сүз. Менә мисал өчен аларның тырышлыгы белән дә, менә Рима Мөхәммәтова тырышлыгы белән Икеяга яздылар бит хат. Шуннан соң андагы вывескаларны татарчалаштырдылар. Мисал өчен Казанда андый организациялар бик күп. Аларга хат, аларның күбесенең идарәсе чит илләрдә булса да, аларга хатлар язып, аларны татарчалаштырылса да, инде Казан халкына күпме файда, Казанда татарларга Кирәк була икән. Ул җибездән генә тора Үзебездән генә менә. тора. халык сорамыйга дигән кадәр бар бит инде. Шуны Кемгә кирәк ул? Кемгә кирәк ул дип кенә әйтү бар, менә ул ияләшкән татарлар. Менә безнең туган телебез, татар теле, балык теленә әйләнмәсен иде. Булат. Менә ул хәзер теге конгресста безнең синең балык теле дигән шигырен ул инде шундый ни белән киң яңгыраш таба, без аны һәрбер җирдә кулланырга телибез. Менә бүгенге сөйләшүне шушы шигырь белән тәмамласак, әйбәт булыр иде. Яңгыр ява. Урам тулы күлләр, урам тулы күзләр, һәм телсезләр тәгәрәшә. Алар белән мин янәшә. Ләкин түгел бергә. Мин гомергә алар белән булмам. Ярдәм итсә Ходам. Яңгыр ява. Балык теле укытучысы кайтып килә, көлә-көлә, күлне таптап. Балыкларын саный акрын гына атлап. Ул безнеке түгел. Әллә каян укып кайткан сатлык күңел. Балык телен алып кайткан. Сатып ана телен. Балык теле. Шундый җиңел тел ул. Хәрефләре дә юк, язуы да, тарихын да аның беркем белми. Кирәк түгел артык казыну да, кирәк түгел китап язуы да. Кирәк түгел. Ул телне өйрәнсәң, йокың татлы, тыныч шаулы күңел чиләкләрдән чиктән ашып түгел. Юлларында бәхет тулса, берни кирәк түгел. Яңгыр ява. Ә урамда балык туе бара, халык туе кадәр. Балык телебездә. Атасыннан баласына күчә телебезгә, бөек телебезгә. Ят та түгел кебек инде. Бу тел безгә. Балык булып барабыз бит. Үзебездә. Менә туган телебезнең кадере артсын иде, аның кулланылышы күбрәк булсын иде һәм җир йөзендәге барлык татарлар да берсе белән берсе туган телдә аралашсыннар дигән теләктә бүгенге тапшыруга нокта куяк. Әле бу сөйләшү безнең башлыгына, бу әлбәттә дәвамлы булачак. Инде бүген безнең тапшыруыбызда катнашкан Зөлфиягә, Гөлшатка, Рифкатькә, Лилиягә, Булатка чын күңелдән рәхмәт. Барыгызга уңышлар теләп, мин Гөлнар Шәйхи бүген сезнең белән саубуллашам.